Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны юктан бар кылып, тәрбия кылып торучы, иксез, чиксез булган нигъмәтләр эчендә адәм балаларын яшәтүче, шушы нигъмәтләргә шөкер итсәгез, арттырып бирермен дип вәгъдә итүче. Әгәр көферлек кылсагыз, зарлансагыз, Нигъмәтләрне Аллаһ Тәгаләнеке икәнлеген танымасагыз, ул вакытта минем газабым бик каты дип әйтеп, кисәтеп куючы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез һәм мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да шушы җомга вәгазендә ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп һәр барчаларыбызга да файдалы гыйлемнәр алуны, шушы гыйлемнәребезне тормышыбызда, көндәлек тормышыбызда кулланып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп итсә иде. Җәмәгать иң беренче яңадан шушы җомганың тәртибе һәм шушы җомга вакытында нинди халәттә булырга тиеш икәнлекне искә төшереп узасым килә яңадан. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мен мәссәл хаса фақад ла'a" ди. Әгәр бер кеше ди, җомга вакытында ди, Имам минбәрдә вакытта, вәгазь сөйләгән вакытта бер ташны сыпырып караса, җомгасының әҗере китте ди. Аяк астында бер чүпне аламы? Яки берәр нәрсә белән мәшгуль буламы? Яки берәрсе тик кенә утырмаган вакытында кымшанма, тик кенә утыр дип әйтсә, җомгасының әҗере юк, юкка чыкты ди. Шуңа күрә җәмәгать белергә кирәк, бер нәрсә белән дә уйнап утырырга ярамый. Кайбер кеше кесәсеннән телефонны алып, кемгәдер җавап биреп бетермәгән була, шушының белән төгәлләп бетерә үзенең язышуын. Кайбер кеше җомга буе телефонда утыра җәмәгать. Ул болай да бит инде телефоннан аерылмый диярлек. Шушы телефонын җомга вакытында да шайтан кулыннан ычкындыртмый. Ни, ни сәбәп? Җомгасының әҗере булмасын дип. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә шушы җомганың әдәбен онытмасак, җомга вакытында баш өстендә кош утырган шикелле утырмасак, ул вакытта җәмәгать җомгабызның әҗере китәчәк. Алла субханаху ва тааля һәр барчаларыбызга да Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шушы әйткән, әйтеп калдырган хадисләре белән гамәл кылып, тормышларыбызда җиренә җиткереп кулланып яшәүләрен насыйп итсә иде. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә җәмәгать хадис кудсидә. Без бу хадисне гомумән исебездә тотарга тиешлебез һәр вакытта. Пәйгамбәребез әйтә, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйткән сүзләрне җиткерә. Әгәр дә мәсәлән Әбу Һурайра, мәсәлән Абдулла ибн Мәсгуд, Әбу Муса әл-Әш'ари дигән сахаба мәсәлән пәйгамбәребез әйтте дип әйтсәләр, ул вакытта пәйгамбәребез әйткәнне җиткергән кешеләр була. Ә монда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Раббысы, Раббыбыз Аллаһ Тәгаләдән җиткерә шушы хадисне безгә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тапшыра Раббыбыздан. Ма тақарраба иләйя абди би шәйин ахабба иләйя мимма ифтаратту алейхи ди. Бәндәм ди, яратып әйтә Аллаһ Тәгалә. Бәндәм. Миңа һич якынаюдан туктамый. Мин аңа фарыз кылган әйберләрдән дә хәерлерәк булган әйбер белән ди. Фарыз булган Аллаһ Тәгалә синең өстеңә йөкләгән фарызны. Обязанность, фарыз. Шушы фарыздан да фарыздан кала бүтән нәрсә белән адәм баласының якынаюы мөмкин түгел Аллаһ Тәгаләгә. Әгәр дә мәсәлән бер кеше Рамазан аенда тәравих намазларына килә, ләкин ул намазларны фарыз намазларны укымый. Көн саен тәравих намазларына килсә дә, Аллаһ Тәгаләгә якынаю мөмкин түгел. Биш вакыт намазны укымый торып, Аллаһ Тәгаләгә якынаеп булмый. Рамазан аенда ураза тотмыйча, дүшәмбе яки пәнҗешәмбе көннәрендә ураза тота икән, Рамазан ае җиткәч ураза тотмый, аның бернинди уразасы да кабул түгел һәм ул Аллаһка якынаймый. Киресенчә, Аллаһ Тәгаләдән ерагая. Ни, ни сәбәпле? Чөнки Аллаһ Тәгалә аның өстенә йөкләгән фарызны ул үтәми. Аллаһ Тәгалә аңа ачулана. Һәм менә җәмәгать шуңа күрә фарыз яки сөннәт дигән төшенчәләрне адәм баласы аңларга тиеш. Нинди максат, нинди ният белән эшләгән? Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итә Аллаһ Тәгаләнең әйткәнен. Шушы Аллаһ Тәгаләнең хадисе Ва ла язалу абди ятақаррабу илайя бин навафил. Һәм минем бәндәм ди, миңа якынаюдан һич туктамады ди. Нәрсә белән? Нәфил булган гыйбадәтләр белән ди. Нәфил. Нәрсә ул нәфил җәмәгать? Нәфил ул Аллаһ Тәгалә синең өстеңә йөкләмәгән, ләкин син өстәмә рәвештә Үтисең пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм өстәмә рәвештә үтәгән намазлар, уразалар, садакалар шикелле шушы нәфелләрне эшлисең. Һәм син шушының белән Аллаһы Тәгаләгә якынаясың. Җәмәгать моның җимеше нәрсә? Нәтиҗәсе хәтта ухиббәһу ди. Мин аны ярата башлаганчыга кадәр. Нәфил гыйбадәтләр. Җомга намазын укыйбыз, тагы дүрт рәкәгать сөннәт. Мәсәлән. Илә намазын укыйбыз, илә намазына хәтле, фарызга хәтле дүрт рәкәгать сөннәт. Илә намазын укыдык, дүрт рәкәгать фарызны, ике рәкәгать сөннәт. Әле тагын пәйгамбәребезнең хадисе бар, илә намазыннан соң дүрт рәкәгать сөннәтне укыган кешегә җәһәннәм газабын харам кылды ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Ләкин гомумән алган вакытта көн саен тәүлек әйләнәсендә 12 рәкәгать сөннәт намазларын укыган кеше ди кешегә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ул кешегә аерым, ул кешегә аерым бер йорт салыныр. Йорт дигән җәмәгать дөньядагы иң матур, иң зиннәтле йортны алсаң да, дворецны алсаң да, аның белән чагыштырып булмый. Сиңа атап бу шушы кешенең йорты дип әйтеп, сине шушында урысча әйткәндә пропискага кертә Аллаһ Тәгалә, бу синең йортың дип. 12 рәкәгать намазны укыган кешегә ди. Ягъни фарыз намазларына ияреп йөри торган сөннәт намазлар. Болар җәмәгать нәфил, нәфил дип атала болар барысы да. Ягъни өстәмә рәвештә. Шуңа күрә җәмәгать шушы нәфил намазларын, нәфил гыйбадәтләрен әгәр өстәмә рәвештә тагын эшли икән адәм баласы, ул кешегә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин аны ярата башлаганчыга хәтле ул шуның белән шөгыльләнә ди. Җәмәгать ул кичә укыды да бүген укымый. Иртәгә яртысын укый, кайбер намазларныкын укый, аннары берәр атна тагын фарызны гына укып йөри. Ягъни бу һәр вакытта дәвам ителергә тиешле. Һәр вакытта дәвам ителергә тиешле. Җитди бер сәбәпләр. Булган вакытта гына инде җәмәгать ул санала. Чөнки нияте адәм баласының нияте белән бәйле шушы гамәлләрне үтәве. Әгәр дә ул ниятләгән булса һәм үти алмаса, ул эшләгән булып санала. Шуңа күрә җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Раббыбызның сүзе, мин аны ярата башлаганчыга хәтле ди. Аллаһ Тәгаләнең ярата башлавының сәбәбе нәрсә? Билгесе нәрсә? Моның бит җимеше тагын бар. Җимешен туктаусыз биреп тора. Беренчесе булды җәмәгать, хәтта ухиббаху. Мин аны ярата башлыйм ди. Безне Аллаһ Тәгалә яратамы, юкмы, шуннан соң белеп була хадиснең дәвамында. Ва иза ахбабтуху, әгәр мин аны яратсам ди. Кунту сәм'аху аллази ясмa'у бих. Ишетә торган колагы булырмын ди. Мин ярата торган әйберләрне генә тыңлар. Юк бар нәрсәне, буш сүзләрне буш сүзләрне синең күңелеңне бушлык белән тутыра торган, пычрак белән тутыра торган әйберләрне тыңламас. Гайбәтләрне, сүз йөртүләрне, сүгенүләрне тыңламас. Тыңлый алмас бөтенләй. Ишетә торган колагы булырмын ди. Әгәр җәмәгать шушыны сизсәң, Аллаһ Тәгалә сине ярата. Ва басараху аллази ябсуру бих. Күрә торган күзе булырмын ди. Күзе белән харамга карый алмый җәмәгать. Күзе белән харамга карый алмый. Гаурәткә карый алмый. Матур чибәр хатыннарның тәннәренә карап ләззәтләнә алмый, ягъни ят хатыннарга. Күрә торган күзе булырмын. Ягъни менә шушы билгесе була җәмәгать. Шуны сизәсеңме үзеңдә? Син Аллаһ Тәгалә ярата. Юк икән, әзрәк эчең пошарга тиеш. Һич югы. Миндә кимчелек бар дип. Ва ядаху аллати ябтишу биха тота торган кулы булырмын ди. Шушы кулы белән Аллаһ риза булган эшләрне генә эшли алыр. Һәм аягы йөри торган аягы булырмын ди. Аягы белән Аллаһ риза булган урыннарга гына йөри. Кайбер кеше җәмәгать күрәсең, авылны әйләнеп кайта шушы ике кулына таяк тотып. Ләкин җәмәгать әллә кая хәтле бара ул, ләкин монда килә алмый. Монда килә алмый җәмәгать. Сыер артыннан да бара ул чыбыгын тотып. Кибеткә дә бара ул шушы таягын тотып, йөреп тә кайтам дип, ләкин мәчеткә килә алмый. Йөри аягы бармый Аллаһ Тәгалә ярата торган урынга. Эчең пошарга тиеш. Кайгырырга тиешсең. Бу җәмәгать булды икенче җимеш. Өченчесе, вәлә ин сәәләни лә угтияннәһу. Әгәр дә ди, ул миннән сораса ди, мин аңа сораганын бирермен ди. Җәмәгать, нинди зур дәрәҗә Аллаһ Тәгалә ни өчен ярата башлады? Нәфил гыйбадәтләр белән шөгыльләнгәнгә күрә. Өстәмә рәвештә төнлә намазга тора. Иртә белән духа намазын укый. Биш вакыт намазның сөннәтләрен укый. Витр намазын калдырмый. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям иртәнге намазның сөннәте белән витр намазын бер вакытта да калдырмаган. Сәфәрдә дә, өйдә вакытта да. Сәфәрдә дә, өйдә вакытта да. Иртәнге намазның сөннәте хакында пәйгамбәребез әйтә. Ракатейл фәҗр иртәнге намазның ике рәкәгать сөннәте ди, хайрун минад дөнья ва ма фиха. Дөньядан хәерлерәк һәм дөньяда булган бөтен байлыктан хәерлерәк. Менә җәмәгать шуннан белик дөньяның кадерен. Иртәнге намазның фарызы түгел җәмәгать. Иртәнге намазның сөннәте, ике рәкәгать сөннәте. Пәйгамбәребез аны тиз укый торган булган. Озак түгел, тиз укый торган булган. Ләкин җәмәгать шушы ике рәкәгать сөннәт дөньядан һәм дөньядагы булган бөтен байлыктан хәерлерәк дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм витр намазында калдырмаган бер вакытта да җәмәгать. Болар барысы да нәфил. Әгәр дә ул миннән миңа сыенса ди, миннән ярдәм сораса, мин аны үземә сыендырам ди. Бөтен бәла-казадан, кайгы-хәсрәттән, хәвеф-хәтәрдән, бөтен үзе яратмый торган начар әйберләрдән мин аны сыендырам ди үземә ди. Билгесе, җәмәгать, сораса бирермен, миңа сыенса, мин аны сыендырырмын ди үземә ди. Нинди гамәл аркасында? Нәфил гыйбадәтләр аркасында. Бер табигыйн Хурайс ибн Кабиса Хурайс ибн Кабиса дигән табигыйн әйтә. Мәдинә шәһәренә килдем ди. Килгәндә ди дога кылдым ди. Эй Раббым, миңа шушындый изге бәндәңне насыйп итсәң иде, шушы бәндә белән очрашып, аның белән утырсам иде, дип дога кылган. Һәм килеп керә, утыра. Пәйгамбәребез исән вакытта аның өчен дога кылган сахаба Әбу Һурайра утыра. Әбу Һурайра белән очраштыра шушы табигыйнны. Әбу Һурайра янына килә дә әйтә, Һурайс радияллаһу анһу, мин Аллаһ Тәгаләдән сорап дога кылган идем, миңа җиңеләйт бер изге бәндәң белән очраштыр мине дип дога кылган идем ди. Мине ди Аллаһ Тәгалә синең белән очраштырды ди. Миңа сөйлә әле ди, син Аллаһ илчесеннән ишеткән хадисне ди. Әбу Һурайра әйтә, ишеттем Аллаһ илчесеннән ди. Әүвәлү ма юхасабу бихил абду яумәл кыямәти мин гамәлихи ас-салат салатуху. Иң беренче кыямәт көнендә, кыямәт көнендә иң беренче Аллаһ Тәгалә хисап бирдерәчәк. Адәм балаларының гамәлләреннән иң беренче салатуху аның намазыннан ди. Җәмәгать, игътибар итәргә кирәк. Намаз, намаз һәм намаз. Кайбер кеше намаз укып кына түгел булмый ди. Менә җәмәгать, иң беренче Аллаһ Тәгалә сорый намазны. Иң беренче диннең терәге хакында сорый. Һәм Аллаһ Тәгалә карагыз ди. Ничек укылган намазы? Җиренә җиткәнме, юкмы? Әгәр дә ди бозык булса ди, бу кеше хәсрәттә ди. Бүтән бер нинди изге гамәле дә үлчәнми дә, каралмый да, саналмый да, бер нишләми. Әгәр дә кабул булынган булса, бу кеше кад әфләһә вә әнҗах, котылды бу кеше ди. Әгәр кимчелекле булса, намазы кимчелекле, Аллаһ Тәгалә фәрештәләренә әйтә: Фәрештәләрем, карагыз, аның нәфил намазлары бармы, укылган нәфилләре бармы ди, дип сорый. Аллаһ Тәгалә белә торып сорый, ул болай да белә аның бармы, юкмы. Фәрештәләр әйтәләр, бар, менә шушы намазларны укыган, менә шушы нәфил намазларын укыган, менә бу биш вакыт намазның сөннәтләрен укыган, духаны укыган, витрны укыган, төнлә намазга торган. Тәһарәт алганнан соң нама, укыган намазлары бар, ике рәкәгать. Тәһарәт алу белән. Шушы намазларын алыгыз да, фарыз намазларындагы кимчелекләрне томалагыз, дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Фарыз намазларында булган кимчелекләрне томалагыз, нәфил намазлары белән кимчелекләрне тутырып бетерегез, дип әйтә. Менә бу хәдисне Әбу Хурайра шушы хөрмәтле булган табигыйнга сөйли. Иң хәерле булган кеше белән, сәхабә белән очраштырып, иң дөньядагы иң хәерле булган кешенең хәдисен сөйли Әбу Хурайра шушы табигыйнга, җәмәгать, бу бөтен өммәткә. Шуңа күрә ашыгырга түгел, җәмәгать, җомга намазыннан соң да шыбыр-шыбыр чыгып китәләр. Әлбәттә, кайберсе өйдә өйгә кайтып укыйм ди, ләкин кайсы бик күбесе кайтып укыр өчен түгел, кешеләр чыгып киткәнгә күрә чыгып китә, шыбыр-шыбыр. Шулай кирәк дип уйлап, инде шушылай чыгып йөгерәләр. Җәмәгать, дүрт рәкәгать сөннәтне син Бигрәк тә атнага бер генә килдең. Укы шунда сөннәтне. Тәсбихен дә әйт шушында. Ашыкма, җәмәгать. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәфел гыйбадәтләре белән шөгыльләнгән кешеләрне, нәфел гыйбадәтләре белән шөгыльләнгән кешеләрне Аллаһ Тәгалә ярата ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Билалдан сорый, "Әй Билал ди, мин синең ди аяк тавышларыңны, башмакларыңның ышкылып барган тавышларын ишеттем ди. Минем каршымда ди, алдан ишеттем мин синең тавышларыңны ди. Нәрсә эшлисең син ди? Минем алдымда ишеттем ди башмак тавышларыңны ди. Мин ди артык бер нәрсә дә алай эшләгәнем юк. Тәһарәт алганнан соң шунда ук ике рәкәгать намаз укыйм ди. Тәһарәт алганнан соң ике рәкәгать намаз укый. Менә шул ди синең ди җәннәттә синең аяк тавышларыңны ишетүемнең сәбәбе ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Нәфил гыйбадәтләр. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы фарыз намазларны, фарыз уразаларны, фарыз булган садакаларны, ягъни зәкят садакаларын бирәбез икән, һәм тагын өстәмә рәвештә кылына торган гыйбадәтләрне онытмасак иде. Чөнки кыямәт көнендә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә каршында фарыздагы булган кимчелекләребезне төзәтә торган, тулыландыра торган, камилләндерә торган гыйбадәтләр болар. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы, изге гомерләр насыйп итсә иде. Файдалы гыйлемнәр бирсә иде. Шушы гыйлемнәребезне тиешле урыннарда кулланып, изге гамәлләр кылып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурur рахим.